Илһам Миләүшә, ничек кавыштыгыз, таныштыгыз сез? Субханалла, сез шундый матур парлар. Якыннан төшерим әле. Рәхмәт, Габдрәхим. Безнең кавышу, танышу тарихы сиңа билгеле бит инде. Дулкын дигән радио бар иде. Шундый ностальгия, яшьлек инде ул безнең. Мин шунда алып баручы, Илһам, минем Илһаметдинем, анда тавыш операторы булып эшли иде. Илһаметдинме әле ул? Илһаметдин. Бу минем Әйе. Илһам чыганагы, ир генә түгел, Илһам чыганагы була бит кешедә. Әйе, Шундый әйе. Илһам чыганагы. Бер имам хатип әйткән иде, Аллаһ Тәгалә сезгә илһам биргән ди, менә рәхәтләнеп сөйләшеп утырасыз, халыкны үзегезгә каратасыз тавышыгыз белән дип. Мин әйтәм, әле минем тагын бер илһам чыганагым бар, ансы ире. Шулаймы? Әйе. Ничек шулай менә мотор пар булып каласыз сез, Миләүшә, әйт әле шуны. Субханалла. Субханалла, Габдрәхим, әйе. Субханалла. Тырышабыз. Тырышасызмы? Мөхәббәт ул, шулай ук тырыштык. Мин Илһамга ой сайын гашыйк булам. Ә ул мин гашыйк булырлык эшләр башкара. Ой сайын гашык буласың. Әйе. Кара, хәзер әгәр дә мин әйтсәм, горько дип. Горько буламы? Әше диген инде. Әше. Нәрсә әше? Безнеке баллы. Илһам. Ох, Без малай. сезне яратабыз.